1 һәм 3 апрельдә Казанда Россия Милли драма театрының зур гастрольләре уза. Бөтен Россия гастроль концерт планы үзен заманча мәдәният өлкәсендә мөһим һәм кирәкле проект буларак күрсәтте. Проектның максаты халык иҗатын һәм театр сәнгатен саклап калу һәм популярлаштыру. Аның үзенчәлеге күп милләтле илнең барлык халкыда үз төбәкләрендә профессиональ халык сәнгатенең иң яхшы казанышлары белән таныша алуы. Спектакльләрне Пушкин картасы программасы буенча да карарга була. Бүген бөтен дөнья туберкулез авыруына каршы көрәш көне. Ул йогышлы авыруны дәвалау һәм аннан саклану өчен киң җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү максатыннан билгеләнгән. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-тур эфирында Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Рауль Вәлиев республикада туберкулез белән авыруның торышы, дәвалау мөмкинлекләре, йогыштан саклану чаралары турында сөйләде. Тыңлаучыларның сорауларына җавап бирде. Безнең берничә сорауга да ачыклык кертте. Рауль Шамилевич, хәерле иртә. Хәерле иртә, сәмсез. Ковидтан саклану чорында туберкулез авыруына каршы көрәшүгә игътибар кимемәдеме? Кызганычка каршы инде ковид булган аркасында безнең диспансеризация һәм флюорографияларын узу тыелган иде. Кешеләр арасында шушы коронавирус таралмас өчен. Шуның өчен инде кызганычка каршы күп вакытта туберкулез авырган кешеләр флюорография аркылы түгел, һәм бүтән методлар белән аларга диагноз куелды. Алар инде авырый башлап, диспансерга килеп, хастаханәләргә мөрәҗәгать итеп, шунда куелды. Ләкин шушы инде коронавирусның авыру белән кешеләр саны кимегәченнән сәламәтлек саклау министрлыгы диспансеризацияны һәм флюорография узуны яңадан күтәрде. Шуның өчен бу очракта инде әйтеп була, дөрестән дә пандемия вакытында туберкулез белән авырган кешеләрнең саны кайбер өлкәләрдә артты һәм туберкулездан үлүчеләрнең дә саны кызганычка каршы артты. Бүгенге көндә инде әгәр дә без бөтенсен бергә алабыз икән, бәрабер туберкулездан үлгән кешеләрнең саны Россия күләмендә, Идел буе күләмендә һәм Татарстан республикасында кимеп бара. Статистика буенча кемнәр кайсы яшьтә, кайсы җенес кешеләре күбрәк чирли? Кызганычка каршы ВИЧ авыруы таралган аркасында бүгенге көндә күп вакытта менә күп өлкәләрдә туберкулез белән ВИЧ булган кешеләр авырый башлады. Инде менә аларны чагыштырып алабыз икән, кайбер өлкәләрдә 30%, 40% туберкулез белән авырган кешеләрнең арасында ВИЧ авыруы да бар. Һәм иң беренче ВИЧ башлана, шуңа инде өстәле туберкулез. Булай бүгенге көндә балалар арасында, яшүсмерләр арасында туберкулез белән авыру саны бик ким. Алар республика күләмендә 10-15 кеше генә дип әйтеп була. Инде күбрәк, күп вакытта менә шу яшьләр безнең инде 30 яшьтә, 40 яшьтә булган кешеләр туберкулез белән авырый башлыйлар. Туберкулезның вакытында ачыклау өчен нинди тикшерүләр кирәк? Балалар арасында менә без әйтәбез инде манту реакциясе дип, аны күп халык бөтен яхшы белә. Ләкин соңгы елларда безнең инде яңа методлар бар, диаскин тест дип атала. Ул яхшырак һәм ул инде дөресрәк дип әйтеп була. 15 яшьтән башлап алар арасында флюорография узалар. 18 яшьтән башлап инде ул кешеләр арасында флюорография узыла. Флюорография бүгенге көндә цифрлы дип әйтеп була. Инде нурлану дозасы бик аз, шуның өчен флюорографиядан куркасы юк. Авыру югудан саклану өчен нинди чаралар күрергә тәкъдим итәсез? Әгәр дә инде кеше контактта булган икән туберкулез белән, ул вакытта ул мөрәҗәгать итәргә тиеш табибларга, фтизиаторларга, алар уздырачак тикшерү, инде ул аңа узыла менә шушы флюорография яренген уздырыла диаскин тест. Әгәр дә анда авыру юк икән, ул вакытта аңа профилактик дозасында бирелә дарулар, ул дарулар белән кулланырга тиеш 2-3 ай кеше. Әгәр дә инде авыру табыла икән, ул вакытта дөрестән дә аны дәвалыйлар. Шуннан тыш әйтеп була, менә без әйтәбез инде сәламәтлек сакларга кирәк. Вакытында ашарга, вакытында йокларга, вакытында тикшерелергә, инде менә бу алкоголь эчемлекләре белән
инде кеше куллана да икән алкоголикка әйләнмәскә. Шуның өчен менә без әйтәбез инде, русча әйткәндә общездоровительное мероприятие дип, кеше здоровый образ жизни дип әйтәбез. Менә шуның өчен әгәр дә кеше шулар белән куллана икән, ул вакытта туберкулезга авырмаячак. Хәзерге шартларда республикада туберкулезны дәвалау мөмкинлекләре нинди? Бүгінгі күндә безнең бар туберкулезга каршы диспансер, республика диспансеры һәм аның зур шәһәрләрдә аның бар филиаллары, инде районнарда бар табиблар, фтизиатрлар. Шуның өчен бүгенге көндә туберкулезны дәвалау мөмкинлекләре бик күп. Дарулар бөтенесе бар. Компьютер томография уздырырга мөмкин ул кешеләргә. Бушка дип әйтеп була, бүтән тикшерү, туберкулезга каршы тикшерү ул буш халык өчен, шуның өчен хөкүмәт бүгенге көндә бүтән ярдәмен күрсәтергә тырыша. Рауль Шамилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Рауль Вәлиев белән әңгәмә карадыгыз.